Ташбака жер йөзендәге иң борынгы рептилияларның берсе. Галимнәр фикеренчә, бу сирәлүчеләр 300 миллион ел элек барлыкка килгән. Ташбаканың тәне бик каты һәм нык панцир белән капланган. Панцирда баш, тәпиләр һәм койрык өчен махсус тишекләр дә бар. Бу хайванның башы оваль формасында, муены озын һәм бик хәрәкәтчән. Ташбакалар төрле зурлыкта һәм төстә була. Аларның 230 төре бар. Бүгенге көндә очрый торган ташбакаларның иң кечкенәсе кап ташбакасы. Аның авырлыгы нибары 214 грамм, озынлыгы 11 сантиметр. Иң зурысы тиреле ташбака. Аның авырлыгы 916 килограмм. Ташбакаларның җирдә дә, суда да яши торган төрләре бар. Шуңа күрә аларны коры җир һәм диңгез ташбакаларына аералар. Коры җир ташбакалары бик әкрен йөри. Алар 1 сәгать эчендә гадәттә 700-800 метр ара үтә. Ә диңгез ташбакалары бу вакыт эчендә 35 километр араны йөзеп чыга. Ташбакалар үсемлекләр, бөҗәкләр һәм вак балыклар белән туклана. Аларның тешләре юк. Алар ризыкны кош томшыгына охшаган казналары ярдәмендә ваклый. Бер ашап туйган ташбака айлар һәм хәтта еллар буе ач тора ала. Ике төр ташбакалар да йомыркаларын бары тик коры җир өстенә генә сала һәм кумга яшереп күмеп куя. Иң күп дигәндә ташбака 200 йомырка сала. Яз көне алардан нәни ташбакалар чыга. Туганда аларның панцирлары йомшак була. Бары тик берничә айдан соң гына катылана. Ташбака гомере буе үсә. Ә аның гомере бик озын. Бу ташбака 150-200 ел яши. Син беләсеңме? Ташбаканың яшен аның панцирындагы буҗраларга карап белергә мөмкин. 2 яшьлек ташбаканың панцирында 6 буҗра була, аннары ел сайын бер буҗра өстәлә. Син беләсеңме? Бик салкын, яисә бик эссе көннәрдә ташбака йокыга тала. Шулай итеп ул үзе өчен уңайсыз табигать шартларын җиңел үткәрә. Ташбакаларның кайбер төрләре җир йөзендә бик сирәк очрый. Алар кызыл китапка